Район буенча коронавирус юктырып авыручылар саны арта. Бүгенге көндә район үзәк дәваханәсендә 159 кешегә ковид диагнозы куелып, амбулатор дәвалану билгеләнгән. Шуның 40-тан артыгы балалар. Өлкән кешеме, кечкенә баламы барысы да вируска тиз бирелә. Дүшәмбе көннегенә 4 авырлы хатын-кыз Яршалы дәваханәсенә озатылган. К сожалению, нужно отметить, что 10%, примерно 10% нуждается в госпитализации. От этих людей и 1-2% в крайне тяжелом состоянии. И в этой ситуации страдают, в средне-тяжелом состоянии страдают это дети до 3 лет, беременные женщины и люди пожилого возраста. Авыру экспресс-тест ярдәмендә ачыклана. Әгәр дә коронавирус симптомнары күренеп, нәтиҗә тискәре күрсәтсә, анализ Чаллы шәһәре дәваханәсенә җибәрелә. Авыруларның күпчелеген вакытында вакцина ясатмаучылар тәшкил итә, ди баш табиб. И сейчас единственным методом, доказанным методом, чтобы не заболеть, чтобы или перенести в легкой степени данное заболевание, это ревакцинация. То, чем мы сейчас занимаемся, у нас имеется план-график для проведения ревакцинации. За прошлую неделю мы сделали порядка 1000 ревакцинаций, это первичных. Әлбәттә, бу чир таралуына юл куймас өчен коллектив иммунитет булдыру кирәк. Авыруның чираттагы дулкыны килгәнче район халкын мөмкин кадәр тизрәк вакцина ясатырга чакыралар. Вакцина ясатуның бигрәк тә хроник авырулары булган өлкән яшьтәгеләр өчен әһәмияте зур.